أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون Аллаһ Тәгалә әйтә, эй иман китергән бәндәләр, сезгә кадәр сезгә кадәр булганнарга язылган кебек, ягъни фарыз кылынган кебек, сезгә дә ураза тоту фарыз кылынды. Сез тәкъвалы булсын өчен. Аллаһ Тәгалә әйтә, сездән алда булган кавемнәргә фарыз кылган кебек, без сезгә дә уразаны фарыз кылдык. Әйяма мәгъдудат, билгеле көннәр. Бу инде галимнәр әйткәнчә Рамазан ае көннәре. Һәм менә бу ураза тоту ул элеккеге кавемнәрдә дә булган һәм төрле рәвештә булган. Һәм э, Аллаһ Тәгалә э, Гыйса алейхиссалам кавеменә дә э, ураза Рамазан уразасын тотуны фарыз кылган иде. Ул каты эссе вакытта булган булгач, алар аны яз вакытына алыштырды һәм 30 көнгә тагын 20 көнне өстәделәр. Ягъни насаралар яз көнне 50 көн тоталар. Алар Рамазан аен уразасын шулай итеп алыштырдылар. Бу риваятларда килә. Һәм Давыд алейхиссалам ураза тоткан. Пәйгамбәребез саллаллаху алейһи әйткәнчә, иң хәерле нәфил ураза ул Давыд алейхиссалам тоткан ураза. Бер көн тоткан, бер көн тотмаган. Һәм риваять ителә, Давыд алейхиссалам әйткән, мин ураза тоткан көнне фәкыйрьләрне искә төшерәм, ә ураза тотмаган көнне Аллаһка, Аллаһның нигъмәтенә шөкер итәм, диде. Шулай ук Мәрьям ана турында китерелә. Аллаһ Тәгалә әйтә: فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. Әгәр син кешеләрдән берәрсен күрсән, әйт, мин мәрхәмәтле Аллаһка нәзер әйттем ураза тотырга, сауман. Ягъни ураза тотуны нәзер иттем һәм бер кеше белән дә эндәшмәм, ягъни бер кешегә дә бүген сүз әйтмәм. Савым сүзе, ураза сүзе ул тыелу дигәнне аңлата. Ул ашау эчүдән генә тыелу түгел, ул башка нәрсәдән, бозыклыклардан, Аллаһ Тәгалә харам эшләр, э, харам иткән эшләрдән тыелу. Һәм менә шушы сама тыелды дигән фигыль монда да кулланыла. Э, тыелу мәгънәсе һәм Мәрьям ана монда сүз сөйләүдән тыелды. Ул ашау эчүдән тыелмады, ә сүз сөйләүдән тыелды һәм ул ураза дип, саум дип аталды бу аятта. Шулай китерелә Муса алейхиссалам ураза тоткан. Тур тавына, Синайдагы Тур тавына баргач, барыр алдыннан ул 40 көн ураза тоткан. Ва из ваадна э, ли Муса 40 ләйлә. Һәм искә төшер кайчан без Муса алейхиссәламгә 40 төнне вәгъдә иттек диде. Аллаһ Тәгалә һәм шушы э, риваятларда китерелгәнчә 40 Көнне Муса алейһиссәлам ураза тотып үткәрде. Аллаһ Тәгалә белән сөйләшүгә әзерләнү өчен шушы Тур тавындагы Таурат алыр алдыннан шушы әзерлек өчен ул 40 көн ураза тоткан. Һәм риваять ителә, ул Гашура көнендә ураза тоткан. Гашура көне ул Муса алейһиссәлам халкы Фиргауннан котылган, Фиргаун батып үлгән көн. Шушы көн, көн, көнне Муса алейхиссәламның халкы Фираунның газап җәбереннән котылды һәм Аллаһка шөкер итеп алар ураза, ураза тотканнар. Һәм риваять ителә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм Мәдинәгә килгәч, Җабир ибн Муаз ибн Җәбелдән китерелә. Ул әйтте, Пәйгамбәребез саллаллаһу Мәдинәгә килгәч, ул Гашура көнендә ураза тоткан һәм тагын 3 көн ураза тоткан. Һәрбер айда 3 көн ураза тоткан. Риваятләрдә китерелгәнчә, шушы Гашура көнендә яһүдиләрнең ул ураза тотканын белгәч, алардан сорады. Ни өчен сез ураза тотасыз дип, алар сөйләделәр. Муса алейһиссәлам һәм аның халкы шушы көндә Фирауның җәбереннән котылды һәм шөкер итеп без ураза тотабыз диде. Диделәр. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи әйтте, без нахну ахакку би Муса минкум. Без Муса алейһиссәламгә иярергә сезгә караганда хаклырак диде. Һәм без дә ураза тотабыз диде, ләкин яһүди ләргә ошамас өчен ул тугызы да ураза тотырмын диде. Ягъни тугызы һәм унысы көннәрне ураза тоткан, Гашура көннәрендә ике көн рәттән ураза тоткан. Яһүдиләр бер генә көн тотканнар, ә Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ике көн тоткан. Тотырга кушкан. Һәм Шушы Гашура көнендә Пәйгамбәрбез саллаллаһу беренче уразалары шушы булган, мусульманнарның беренче уразалары Гашура көнендә булган һәм шулай ук риваятлар китерелгәнчә, ул һәр айны 3 көн ураза тоткан. Һәм шушы көнне ул әйткән, без дә ураза тотабыз диде һәм кемнәр ураза тоткан булса, тотсыннар диде, кемнәр тотмаган булса, хөрмәт итеп шушы көннең калган өлешен тыелсыннар диде. Ягъни ашау эчүдән тыелсыннар диде. Һәм ураза тоту ул Аллаһның нигъмәтләренә шөкер итү. Ничек Муса алейһиссәлам шөкер итте, ничек Дауд алейһиссәлам шөкер итте, шулай ук безнең уразабыз да ул Аллаһ Тәгаләгә шөкер итү. Шуңа күрә ураза тоту ул Аллаһ Тәгаләгә буйсыну һәм ул бөтен пәйгамбәрләрнең пәйгамбәрләрне берләштерә торган гамәл. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи әйткәнчә, Нахну мааширул анбияи абнау галатин динуна вахидун. Без пәйгамбәрләр бер атадан туган балалар кебек, безнең динебез бер диде. Ягъни шушы ураза Тоту гыйбадәт, ураза тоту гыйбадәте ул бөтен башка милләтләргә дә, башка Аллаһка ышанган, Аллаһка буйсынган милләтләргә дә фарыз кылынган гыйбадәтләрдән исәпләнә. Һәм Рамазан ае уразасы инде ул хиҗрәтнең икенче елында фарыз кылына һәм Рамазан ае ул әлбәттә Коръән белән бәйле. Чөнки шушы Рамазан аенда риваятлар китерелгәнчә, Рамазан аенда беренче вахи иңгән. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва Хира куышында булганда беренче мәртәбә Җәбраил фәрештә килеп, Икра сүзләрен индерелгәч, индергәч, Ул пәйгамбәр була. Менә шушы пәйгамбәрлек вакыты, пәйгамбәрлек вазифасы аңа Рамазан аенда йөкләтелә һәм Рамазан аенда Коръән иңә башлый. Шуңа күрә дә Рамазан ул бәрәкәтле, ул Аллаһ Тәгалә Коръән иңдерер өчен һәм пәйгамбәрлекне башлар өчен сайлап алган ай һәм әлбәттә аның бүләкләре, бәрәкәтләре бик күп. Менә без кибетләргә барабыз, кибетләрдә скидкалар вакытларын шушы Отып алу вакытларын яратабыз. Менә шушы Рамазан ае ул безгә савап җыя торган шушы әз генә гамәл өчен күп савап бирелә торган көннәр. Менә шушындый көннәрне без әлбәттә инде гафләттә һәм буш сүздә, буш эшләрдә үткәрмәсәк иде. Һәм Рамазан ае уразасы шушы икенче ел, хиҗрәтнең икенче елына башлана. Аллаһ Тәгалә әйтә, Беренче булып индерә кутиба алейкум сияму кама кутиба алаллазина мин кабликум лааллакум таттакун. Сезгә кадәр булганнарга булганнарга фарыз кылган кебек сезгә дә фарыз кылдык ураза тотуны диде. Ул вакытта әле ураза тоту боерылды, ләкин никадәр тотырга тиешле икәнлеге билгеле түгел иде. Кешеләр тота иде, ләкин көннәр шушы 30 көн буе тоту әле боерылмаган иде. Аннан соң кешеләр инде бераз күнеккәч, Аллаһ Тәгалә әйяма мәгъдудат дигән сүзләрне индерде. Бу саналмыш көннәр. Саналмыш көннәр дигән сүз, саналмыш дигән сүз ул бераз көннәр дигән сүз. Аллаһ Тәгалә Коръәндә башка җирдә дә шушындый сүзне китерә һәм ул бераз, ягъни күп вакыт түгел, бераз вакытны сезгә фарыз кылдык дип әйтә. Кешеләр авырым авырсынмасын өчен, кешеләр ай бу ураза тотуны авыр дип тоймасыннар өчен Аллаһ Тәгалә җиңеләйтеп әйтә, йомшак итеп әйтә. Һәм шушы аятлар индерелә. Хәтта ва аләлләзина ютыйкунаху фидьятун тааму мискин дигән сүзләргә. Кемнәр булдыра алмаса, ул фидия түләп мескеннәрне ашатсыннар диде. Ягъни әле фидия түләү бөтен кешегә мөмкинчелек бар иде ул вакытта һәм ураза тоту фарыз кылынса да, кемнәр Телә, э, кемнәр теләсә ураза тотканнар, кемнәр э, теләмәсә ураза тотырга, алар фидия түләп мескеннәрне ашатканнар. Бу ихтияр бар иде беренче вакытларда. Яңадан инде Аллаһ Тәгалә аларның мусульманнарның күңелләрен ныгыткач, Күңелләре ныгыгач, кешеләр инде гыйбадәттә якынаюны теләгәч, ул вакытта Аллаһ Тәгалә индерә шушы аятларны. Шәһр Рамадан аллази унзила фихил Куръан худал линнас ва байинат минал худал фуркан. Фаман шахида минкум шахра фальясум. Бу Рамазан ае Коръән иңә башлаган ай, ул кешеләргә Һидаять һәм туры юл буларак, хак белән ялганны аеручы буларак индерелде дип индерде һәм кем шушы айны күрсә, ул ураза тотсын. Кем шушы уранга шаһит булса, шушы айга җитсә, ул ураза тотсын дигән әмер килде һәм шул вакытта инде бөтен мусульманнар ураза тотуны 30 көн буе ураза тотуны фарыз кылынды һәм шушы фидия түләү факат тота алмаган, каза да кыла алмаган, ягъни кыш көннәрендә дә тота алмаган кешеләргә генә фарыз булып калды. Фидия түләү фарыз булып калды. Ә калган мөмкинчелек булган кешеләргә, ягъни сәламәтлекләре булган кешеләргә ураза тоту фарыз кылынды. Шушы уразаны фарыз кылу юлы күргәнебезчә әкрен-әкрен генә булган һәм кешеләр күнегә күнегә шушы уразага килгәннәр. Аннан соң инде нәфил уразалары да һәм кәфәрәт уразалары да булдырылды. Нәфил уразалары инде ул шушы айнын түгәрәк булган көннәр һәм шулай ук дүшәмбе, пәнҗешәмбе көннәрне һәм Гарәфә көне кебек көннәрдә ураза тоту мәшру кылынды, ягъни шәригатьтә билгеләнде нәфил уразалары булып. Һәм шулай ук инде кәфәрәт, мәсәлән, антны бозу кәфәрәте һәм хаҗда, мисал өчен, хаҗда корбан чалу фарыз булган, ваҗиб булган вакытта Корбан чала алмаган кеше ураза тотырга мөмкин 10 көн. Шушындый уразалар да шәригатьтә билгеләнде. Һәм шулай итеп, күргәнебезчә, ураза тоту ул элеккеге кавемнәрдә дә булган һәм Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм өммәтенә дә фарыз кылынды, ләкин фарыз кылу Уразаны фарыз кылу бер бер кизәк кинәт кенә булмаган, ә әкренләп әкренләп кешеләрне күнектереп Аллаһ Тәгалә шушы гыйбадәткә алып килгән. Һәм менә шушы юлны без дә тотырга тиеш. Без туганнарыбызны, балаларыбызны, гаиләләребезне шушы гыйбадәтне үтәүгә чакырырга тиеш, ләкин мәҗбүр итү ул үзенең чикләренең чикләрен дә чикләрен дә булдырырга тиешбез. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи янына бер кеше килде һәм әйткән, мин 3 көн ураза тотам дигән. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи 3 көн ураза тот дигән. Чөнки ул кеше 3 көн ураза тотып, аннан күнегә һәм яңадан күбрәк көннәр тота башлый. Әгәр инде син аңа юк 3 көн тотмасаң, 3 тотсаңа җитми дип авырайтсаң, ул вакытта инде ул гомумән тотмаска мөмкин һәм авырсынып инде ураза тотуны һич гомумән калдырырга мөмкин. Шуңа күрә без инде кешеләрне шушы гыйбадәткә чакырганда да хикмәт белән һәм яхшы вәгазь белән чакырырга тиешбез. Аллаһ Тәгалә безгә шушы уразаларыбызга ирешергә һәм дөрес итеп тотырга, төгәл итеп тотырга һәм Аллаһның ризалыгына, рәхмәтенә ирешүләребезне насыйп әйләсә иде. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم العلي العظيم السميع الدعاء.